Беләсезме, без беренче тапкыр анда барганда, май аенда, мин аны үземнең чыгышларда әйтәм инде, хактан да менә инде махсус операция бара, без бит инде баш белән һәрвакытта да шунда ярдәм итәбез, аңлыйбыз, егетләр китәләр, кайталар, төрле форматта кайталар, шуңа күрә иң беренче килгәчтен менә бу ничектер, бәлки ир егет офицер булганга да да шулайдыр инде, минем каршыда менә нишләптер сугыш күз алга килде. Менә шушы авылга фашистлар килеп, бөтен нәрсәне яндырып киткәннәр кебек. Чөнки ул теге Советлар Союзындагы булган кинолар вакытында бөтен җирдә янган морҗалар гына әле пыскып ята торган утлар бар. Кешеләр менә аларның күз яшьләре дә юк. Алар нинди фаҗигагә эләккәнгә аңламыйча да басып торалар. Алар аңлыйлар, менә бөтен тормышның мәгънәсе бетте. Чөнки бер сәгать эчендә бөтен нәрсә, бөтен мөлкәт янды да бетте, тормыш янды да бетте. Алар ничек икән турында да аңламыйлар, уйлау турында. Менә ул менә фотофакт кебек инде генә басып тора. И менә минем беренче ул йөрәккә килеп кадалган әйбер хактан да менә шулай. Янган авыл, басып торган морҗалар һәм инде без авылдашларны клубка җыйгачтын, анда теге аңлату түгел, ниндидер сүзләр, ярдәмнәр турында сүз түгел. Иң беренче аларны шушы эчке булган авырлыктан чыгару иде. Менә ул теге кайракта киләбез бит инде. Яра йортлар төзербез. Яр инде, инде ике атна элек инде без караван дип атап, ашау эчүләр, раскладушкалар, одеяллар, бөтен нәрсә җибәргәчтен күреп торалар инде бар икәнне. Ләкин ул җитми һәм без инде менә Курган өлкәсе губернаторы белән, аның урынбасарлары белән иң беренче халыкны менә шушы тетрәнгән чактан чыгарттырып өмет бирү иде. Ул иң авыры. Без бит инде һәрвакытта теге кешеләр белән очрашканда, җитәкчеләр белән бысы кирәк, бысы кирәк, сез кайда булган? Монда менә халык утыра, алар җыламый да, сүз дә әйтми. Менә без килдек, менә нәрсә өмет багларга дигән менә ул җитәкчелегә иң авыр әйберләрнең берсе. Теге халык сорау биргәндә, кычкырганда, ниткәндә, теге җиңел дип әйтмим, аның менә диалог килеп чыга. Ә ул монда юк, аларны ничектер башта шушы дәрәҗәгә күтәрергә кирәк, аңлатырга кирәк, өмет бирергә кирәк. Без бушка гына килмәдек. Безнең рәисебез Рөстәм Нургаевич безнең каршыда шушындый бурычны күтәрде, күтәртергә дип. Хактан да ул аннары минем әйтәсем килә, теге барган саен җиңел булмады. Ул күренә башлады, эшләр күренә башлады, коймалар китте, чистартулар китте, чыгарулар китте. Менә халык үзеннән үзе кире шушы дәрәҗәгә кайтып, өмет баглап, безгә бир дип чыкмадылар. Алар безне менә көтеп ала башладылар. Менә теге без кайвакытта бит инде аңлар өчен Советлар Союзына кайтып җитәбез дә, ул вакытта туганнар Сабантуйга бүтән кайтканда аның кайтуы кирәк иде безгә. Шушы очрашуы кирәк иде. Менә шушыны аңлый башладылар. Менә без урамнарда йөргәндә һәрбер гаилә үз янган җирләрендә, капка төпләрендә, капка юк инде, капка төпләрендә безне каршылый башлады. Менә безнең җиребез бар. Бысын эшлисебез килә, бысын эшли. Без әйтә башладык, бысын эшлибез, бысы. И шул вакытта өмет кереп, диалог кереп китте. Ә инде әйберләр кайта башлады. Без бөтеннән дә 4 кенә километр койма алып килдек, аларга дәрт бирер өчен менә куегыз, коймадан башлыйк, бүтән әйберләргә дә барып җитербез дип. Менә инде ул вакытта өмет һәм диалог китте. Өйләр күтәрелә башлагач та менә шул ук үткәргән никах, без бит инде мәхәббәт дибез менә. Бөек Ватан сугышы, хәзер махсус операция корабыз, махсус операция вакытында егетләребез кайлары өйләнә, балалары туа. Менә күрсәтәбез, менә шул янган авылда ул мәхәббәт аңа хәтле туган иде. Егете офицер, лейтенант алгачтын, әти-әнисе өебез янып бетте, нинди никах, нинди туй турында уйлыйсыз инде дигәчтен, конгресс үз өстенә алып, иң беренче булып Самараның автономиясе һәм мөфтияте анда йорт төзи башлап, безнең Нафигулла хәзрәтне чакыртып, инде никах үткәреп, беренчедән без никахны үткәрдек, алар өчен инде күрсәтмә булсын дип, чөнки күбесе никахны ничек үткәрен аңлап бетермәде. Без аны ясадык инде менә видеоларга ясап, менә ничек никах булырга тиеш дип, карагыз дип, үрнәк никах дип. Икенче караганда татар йолалары нигезендә ничек киленне каршы алырга дип, өй булмагачтан киленне фундаментка бастырдык, әйме өйгә кергән мәсьәләләр өчен күрсәтер өчен. Аннары үзебезнең хәләл туйны үткәреп, аны никах, бөтен нәрсәләрне үз өстебенә конгрессны алып, менә шулай күрсәтеп, хактан да менә шушы көл өстендә мәхәббәтнең, авылның бердәмлеге дип күрсәтә алдык. Менә шушы өмет биргәннән соң, безнең бит инде иң зур теләкләрнең берсе авылны саклап калу, ул теге күтәрелгән йортлар гына түгел, безнең инде анда урта белем бирү мәктәбе дә булгачтын, мәктәпне саклап калу, мәктәпне саклап калу ул балаларны саклап калу иде. Хактан да менә 68 бала укыган иде 23 елны бетергәндә, быел 1 сентябрьдән дә 62 бала килде. Без күрсәтәбез, хактан да акның авылның саклап калуын шушы балаларның, гаиләләрнең китмәве белән, өмет белән. Шуңа күрә ул менә хәзер инде барганда да әле анда бит әле бик кызык кына вакытлар, әле әйтәбез, теге мемуарлар да язарга туры килер аның үз вакытында дип. Минем теге мунча яратканны барсы да беләләр, шуңа күрә берсендә килгәч мин әйтәм, киләбез, кем беренче мунча төзи дип ярыша-ярыша мунча төзи башладылар. Иң беренче мин әйтәм, үзебезнең себеркеләрне күтәреп алып киләбез дип монда, анда мунчаларга кереп, халыкка рәхмәтле булып. Икенче караганда аны сөйләп теге икенчеме барган вакытта кибеткә кердек тә, кибеттә инде бөтен авыл янып беткән, кибетнең эше бара, бөтен кирәк булган теге алырга әйберләре җитәрлек бар. И мин инде әйтә башладым, менә үз вакытында, борынгы заманнарда, ураза вакытында сәдака биргәндә бәрәкәтле булсын дип, күп кенә акчалы кешеләр чыгып киткәннәр авылларга, үзләрен танымаслык итеп киендереп, кергәннәр кибеткә һәм сораганнар әҗәт дәфтәрен. Һәрбер авылда әҗәт дәфтәре бар, минем туган авылымда да әҗәт дәфтәре бар. Бер караганда магазин өчен бу выручка, икенче караганда халык өчен процент булмаган кредит. Син язып аласың дәфтәреңә, әгәр дә синең абруең юк икән, әлбәттә авторитет та кирәк, абруй кирәк. Абруең бар икән, сиңа язып бирәләр, юк икән, сиңа берсе дә бушка язып бирми, теге шушы әҗәт дәфтәренә. Үз вакытында өстәп барасың инде, моңа да әйбәт товар китә, миңа да әйбәт өйгә алып кайта. Шуңа күрә бармы дим, бар бездә ди. Әйтәм, күрсәтегез әле, күрсәтәләр шушы әҗәт дәфтәрен һәм мин инде сорыйм, иң зур әҗәт күпме? 16, 19 600 сум. Иң зур әҗәт. И шушы вакытта сатучы әйтә инде, бу шундый ди, теге дөрес ди, эшчән ди гаилә, күп балалы, ләкин аларның теге мөмкинлекләре әз. Ул бәя һәр вакытта да плюс-минус белән шулай йөри инде дигәчтен, мин менә шуны сөйләдем дә, шушы килгәннәр дә шушы әҗәт дәфтәрен сорап, иң зур бәяне яки сатучыдан сорап, кем иң мохтаҗлы дип, кеше акчасын биргән дә, шушы әҗәтне сызганнар да, бу Аллаһ кабул итсен дип чыгып киткәннәр. Икенче көнне кеше килә, әҗәте сызылган, бәрәкәте бар. Мин әйтәм, ул чагында миннән дип 20 мең чыгардым да, әҗәтне сыздырыгыз дип сыздырып куйдылар. Минем янда вице-губернатор тора. Икенче бәя күпме ди? 16 мең. Ул кесәсеннән 20 меңне чыгарды да, бу әҗәтне сызыгыз ди. Уртача караган ул 54 меңлек әҗәт дәфтәре булды. Безнең эшмәкәр калган 14 меңен акчасын түләде дә, менә 5 минут эчендә шушы авылдагы булган 54 мең әҗәтнең дәфтәрен бушка әйләндереп, нольгә әйләндереп, мин моны тарих өчен алдым да, рәхмәт дип чыгып киттек. Бер караганда йөрәктә шундый бәрәкәт, рәхәт, хактан да менә уйламаган җирдән шушындый изге эш эшләп, рәхәтләнеп барабыз. Монда кайттык, бер ике-өч көн үтә, инде безнең шушы оештыру нигезендә йөрүче Марс Рифкач, сезгә бер әйбер сөйлисем килә, мин әйтәм, нинди әйбер? Менә шушы әҗәт дәфтәре буенча эшләдек бит ди. Әй, мин әйтәм, эшләдек, мин ниндидер информация дип көтеп торам. Нәрсә дигәнем, күрше авылдан шалтыраттылар ди. Менә Шәйхразиев килгән ди, әҗәт дәфтәрен күргән ди, сатып алган ди. Безнең авылда да әҗәт дәфтәре бар, килеп алып, шуны килеп япсын әле дип әйткән. Мин әйтәм, барырбыз, мин әйтәм, ябырбыз. Менә соңгы тапкыр килгән вакытта мин яңадан кердем шушы кибеткә. Шушы сатучы тора. Мәйтәм, әҗәт дәфтәре яңаны ачтык, ди. Яңаны ачтык, ди. Хактан да ул авыл халкы өчен андый шәһәрдә андый әйбер юк. Ул тәмле әйбер, теге әҗәт дәфтәре дигән, ул авылда гына бар. Шуңа күрә аны бетереп булмый, ләкин бәрәкәтле шундый әйберләр дә булды. Рәхмәт.